Ырулар безнең менә авылда безнең нәселне менә безнең нәсел сүсү нәселе диләр инде. Сүсү нәселе үзебез менә. Анне алай килгәндер инде сүсү нәселе. Шуннан бар Шәмекәй нәселе диләр. Шәмекәйләр шундай диләр. Шәмекәй Сирайлар нәселе бар. Тагын нәселләр бар әле нәселебезнең. Арсланнар бар. Менә арсланнар. Алар шул Арслан карт ягыннан килгәннәр, аларны Арслан дип йөртәләр инде. Шәмекәйләрне Шәмекәй, Шәмекәй карт ягыннан. Менә безнеке сүсүләр. Не алай сүсү дип әйткәннәр аны. Бигрәк теге якырын шулай гына шәңгәллә сүсү дип әйткәннәр шундай нәселләре. Шундай. Менә безнең уңлар диләр инде, безнең бит китапта сыкты, безнең китабыбызда бар, ул уңлар ыруы. Менә без бит инде башкортлар дип йөртәләр безне, башкорт. Әмма безнең тел үзебезчә диалект, менә сөйләшүбез безнең татарда түгел, ягъни менә Хайбулла, Баймак, Бөргән яклары башкортлар теле дә түгел, үзебезнең менә тел безнең. Бу безнең тел Карайдел районының менә Иделнең бу ягы. Иделнең теге ягында анда диалект икенче. Анда күбрәге теше белән сөйләшәләр. Анда сөйләшәбез дип сөйләшәләр. Ә бездә сөйләшәбез дип менә. Шундый күп сүзләр диләр. Безнең якның халкын Уфага мәсәлән барсаң, теленнән сөйләшүеннән танып була инде. Шундый. Безне укыткан вакытта, менә мәктәптә, яшь вакытта укыган вакытта безне татарча укыттылар, ч хәрефе белән. Әдәбият, татар әдәбияты кирәйде, туган теле. Татар теле, родной язык татар теле дип безне өйрәттеләр. Ч хәрефе белән укыдык без. Хәзер балалар менә укый башкортча. Ә без укый алмадык безне татарча. Безне башкаларда Казан дип укыттылар. Өфе, Уфа юк юлда. Нәмәлектән алай эшләгәннәрдер инде. Интернетта да бит күп нәрсә табыла, анда үзебезнең менә башкортлар турында, кай яклардан менә безнең менә шу безнең сөйләшкән диалектта, менә Аскын районында, Балташ районында шундый авыллар бар. Безнең күп менә сөйләшәләр. Алар бит аларны уйлап китсәң, алар менә шушы Юрзән буеннан күсеп барып Балташка барып чыккан кешеләрнең нәселе килә икән ул. Менә шуларны укып табып белдем мин менә. Менә шундый авыллар бар. Менә барып күрәсе килә, ул шул именно аларның сөйләшкән телләрен менә безнең кешеләр. Бәлки улар шул ук не бит инде. Шул ук унлар ровының шуның руы, алар бит шулай күсеп киткәннәр. Мин аңа бик яхшы карайм. Андый эшләрне 50 ел таман назад эшләргә иде ул. Әле генә түгел. Ул вакытларда мөмкинчелек тә булмагандыр инде. Хәзер бит мөмкинчелек бар. Бик яхшы карайм мин аңа, бик яхшы. Мин шатмын андый нәрсәләр булса. Чөнки без белергә тиешбез без. Үзебезнең нәселебезне элек-электән әйтеп килгәннәр бит, җиде буынга хатта белергә тиешбез без, үзебезнең туганнарны. Ә без аларны беребез дә белмәйбез. Әйтер идем мин аларга, ишегез яхшы, берләшәйек. Тарихны өйрәнәйек. Менә бит тарихны бабаларыбызны белмәгәнлектән. Ул кеше килер, ул безнең уңлар ыруыннан. Менә аны юллап барып чыксаң, бәлки ул минең туган кеше килеп чыгадыр миңа ул кеше. Шул Балташ ягыннан килгән кеше, бәлки Аскыннан килгән кеше. Уйлап карасаң, без бөтенебез бер-беребезгә туган. Нәселебез безнең уңлар ыруыннан килгән. Менә шулай.
Теги бір абыз айтады. Дос болайық, туған болайық дейді. Міне мен де шулай айтасың. Досташырға керек, бір-бірімізді табышырға керек, бірлесуге керек. Ол бик яхшы нәрсе булыр. Мына шы сөнки біз міне башкортчамен сөйлөшө алмайм бит инде өзүмдүн диалектте. Әдәби тіл. Әдәби тілде. Өзүмдүн башкортча тилимде сөйлөшөм. Міне мектептерде ачсынар ушунтен эле, китаптарын сыгарсынар, окутсунар, мына аларга бир жеңилирээк болор балалар. Окурга. Ким тили татар тилин окусын. Татар тили bizde anti Tatarlar yok mu? Bizim İdil'in tegi yağında bit onlar ömürge Tatarsa okudular, Tatarsa söyleşirler. Çıkarıp öyle. Ya biz müzedisse söyleşiriz. İşlesinler emine şunu dinliler. Kitaplarını. Çıkarsınlar ya. Ballarga çok kesin olur mekteplerinde. Bütün bizim karayında bütün mekteplerde tügül koyver mekteplerge. Bu bitmene şunday dialekt bilen söyleşiyor. Askında da var, Baltaş'ta da var. Bütün yaklarda da var. Мен мектепте оқыған вақытта, нешінші класста оқыған болғанмын енді анысын хатırlamayım қазір. Ол тегі Советтер Союзы вақытында енді келгені ел. Ол мектепке келді енді біздің бұл вақытта зор мектеп. Шуннан шул оқытушылар ма кім директор біздің сойлап алды балалардан енді кім міне вот еді Рифатын вперед. Biz anın bilen үйге төшіп, біз анын bilen ярты күннен de артық отырдық. Ол yazıp barda her bir sözünü men aytam endi ol betinde сурап бере. Мына шу сөз сізден менсек дейінді. Міне, олай şey несік бола сіздің сәті бетінде. Мен ойлайын бала саға бетінде, мен аны оңнамайым да нәрсе сөйлегенін аны. Олай şey, соңқы бола біздің сен. Ол yazıp қоя мына шулай. Біз анын ойлайын ярты күн отырдық шулай. Міне қазірді мен аны оңнайым енді ол несек не жүрген аны ол вақытта оңнап та бітмеймін мен аны нәрсеге екен. Bir şoyan шығыр, бұл біздің диалектте yazılған, біздің тіл деп атала. Күлмәге сөйләшуімнен, қартайымның тіліннен, қартайымнар туып өскен, жүрзен бойы иліннен, ни башқұрт, ни татар мишәр, суаш мары да түгел, ни сәбуат өзі бізсе, сөйләшіп яшайбыз біз. Әпей, пысақ, самауарлар, пилай мінтер бәрінке, ястық юрған жәйінкілер, кәнфит кәструл тәрліке. Үттіріп кетіп ұтырам пакустарға пісән жиярға, озақ кәбән салып қайтып, мұнса кәріп ятып еқларға. Ех, қыш еткәс пыйма кейіп, Ослы тауда саңқы шуарға, білі кисақтағыдай сәніске сүрәп, кисулерді күрләп үнерға. Инті міне сен білтің ме, міне шунты біздің тіл. Қалғанын мүмкін болса, өзің аңла өзің біл. Міне бұл біздің диалект, біздің сөйлешкен тілі бізде.